Шола телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сізні мен Фарида Собиржанова сәлемлейм. Иңлек тапшыруның кайбер темалары хакында. Котлаулы икътисади шартларга карамастан социаль программаларны тормышка ашыру дәвам итәчәк. Рөстәм Миннеханов шулай дип белдерде. Куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми, Комсомол районы базарын яптылар. Адмирал язмышы Шола сәүдә үзәкләренә яныймы? Кибетләрнең берсендә эвакуация сынаулары үтте. Төркиягә барыр өчен акчаларын 1 ел элек түләгәннәр, әмма һаман да ял итә алмыйлар. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Танылган спортчылар яшь буын белән аралаша. Шола мәктәпләрендә кунакта Олимпия патруле. Татарстанда социаль юнәлештәге 30 уникаль программа илдәге котлаулы икътисади шартларга карамастан гамәлдә булачак. Бу хакта Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миннеханов Лениногорск районына эш визиты кысаларында белдерде. Ул биредә төзелеп килүче социаль объектлардагы эш барышы белән шәхсән үзе танышты. Мәктәп, мәдәният сарае, үзәк район хастаханәсе объектларында булды. Комсомол базарын яптылар. Бүген ябык павильонда сәүдә үтүчеләр янына суд приставлары килде. Барлык товарларны урнаштырып бетерергә 2 көн вакыт бирделәр. Эшмәкәрләр моңа әзер түгел иде. Тулырак киләсе сюжетта. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлмәү сәбәпле базарның ябылачагы билгеле иде. Әмма моның шаярту түгеллегенә сатучылар бүген генә инанды. Сату урыннары яртылаш буш. Хәзер сатучылар кая барырга да белми. 5 бала әтисе. Белмим кая барырга инде. Белмим кая барырга. 25 ел монда эшләдек хәзер. Бу бой бөтен җирдә тәртипле ясадылар рынокларны. Монсы калды. Менә шушы көнгә хәтле бар җиткәч хәзер кая барырга белмәс. Моны кемне обвинять итәргә дә белмәс. Сатучылар суд приставларының бу карары белән килешергә җыенмый. Эшләрен югалтмас өчен сатучылар баш күтәрергә дә әзер. Исегезгә төшерәбез, тикшерү барышында базарда янгын хакында хәбәр итүче сигнализация юклыгы, павильоннарның дөрес урнашмавы һәм башка хаталар барлыгы ачыкланды. Нет, вот интересно, в Казани рынок сгорел, да? А теперь почему мы здесь при чем? Если до сентября месяца у нас рынок не будет, мы всех своих клиентов потеряем здесь. Сегодня мы группой выехали на приостановление деятельности, как вы видите. Әлеге сорау тыныч юл белән хәл ителде. Халык инде 2 марттан ук мондый суд карары бар икәнен белә иде. Хәзер базар директоры сатучыларга павильоннарны бушатырга кирәклеген аңлата. 2 көннән соң базар ишекләре ябылачак. Җитәкчелек хаталарны төзәткәч кенә эшмәкәрләр яңадан эш урыннарына кайтачак. Лилия Хәбибҗанова, Ксения Антонова, яңалыклар. Казандагы Адмирал базарында булган фаҗигадан соң Шола сәүдә үзәкләрен тикшерә башладылар. Кибетләрнең берсендә бүген янгын сигнализациясе эшли башлады. Биредә эвакуация өйрәнүләре оештырылды. Шәһәр сәүдә үзәкләре һәм базарларында барлык куркынычсызлык таләпләре үтәләме? Хәбәрчебез белеште. Сәүдә үзәге хезмәткәрләре һәм клиентлары 3 минут эчендә эвакуацияләнде. Мондый өйрәнүләр кварталга 1 тапкыр оештырыла. Шуңа күрә биредә эшләүчеләр гадәттән тыш хәл була калса, нәрсә эшләргә кирәклеген белә. Сигнал ишеткәч, без бөтенебез эшебезне ташлыйбыз. Бер нәрсә алмыйча, киенмичә чабабыз запасной выход янына. Казандагы Адмирал базарында янгын чыккач, хезмәткәрләре һәм сатып алучылар паникага бирелә. Шул сәбәпле зыян күрүчеләр, вафат булучылар күп була. Бүген Шола сәүдә үзәкләренең берсендә үткәрелгән эвакуацияләү барышында кешеләр шок кичермәде. Әмма бу өйрәнүләр генә. Коткаручылар чын янгын була калса да кешеләргә үзләрен кулда тотырга, тынычлык сакларга киңәш итә. Әкрен генә тавышланмыйча гына әкрен генә чыгарга, кемгә ярдәм кирәк, шуларга булышырга. 16 марта 2015 года 16 мартта прокуратурадан сәүдә үзәкләрен тикшерү турында буйрык килде. Хәзер планнан тыш тикшерүләр үткәрәбез, шәһәрдәге 80 объектка тикшерү белән чыгабыз. Мондый тикшерүләр ай дәвамында оештырыла, таләпләрне үтәмәү ачыкланса, сәүдә үзәкләре җитәкчеләре административ җаваплылыкка тартылачак. Айгөл Янусова, Ксения Антонова, Руслан Киселев, яңалыклар. 8 кешене алдап 700 мең сумга якын акча эшләгән. Бүген шәһәр җәмәгать суды Рика туристлык агентлыгы җитәкчесенә карата хөкем карары чыгарды. Зыян күрүчеләр юллама өчен акчаларын инде 1 ел элек түләп куя. Әле һаман да алар чит илгә бармаган. Акчаларын да яңадан кайтарырга җыенмыйлар.
Диана Ильина Türkiye'nin en yaxşı ataylarının birisinde indi uzgan jayda yol itirge tiyiş idi. Çimadanlar әле hamon tutırılgan kilişli yol. Соңгы күнгә kadar çit ilge barıp koytu ümidi sünmegen bula. Взяли кредит, оплачивали. Biz kredit aldık. İyun ayında benim tanışlarım da yol itirge tiyiş idi. Ama onlar Türkiye'ye uça almadı. Biz de şu vakitte bir koyada yol itirge barmayışağımızı anladık. Turistlik agentligine şaltırata almadık, elimtege kirip bulmadı. Gayiplenüşü turistlik ülkesinde tecrübeli elek bir firmada menajer bulup işlegen, şu rəvişli xalqның ışanışını yavlagan. İkinci bir firmada işlegende yollamаны onun aşağı algan idim. Öz agentligi barlığın bilgeç onun için süyündüm, hem şunda müracaat etirge buldum. Diana kebek halde kalışçılarning sonu 10'ga yakın, kimdir Gretsiyada yol etirge, kimdir Türkiye kıyaşı aslında kızınırga tiyiş bulgan. Ziyan көрүшчүлөр bildirүүнчө kilişi tüzülmegen, bari tek akşa köçürүү hakında dokument kına bar. Şulada zor meşakkatler bilen Римма Гүлфановага karata jinayet işi kuzgatalar. Bugün Жамағат судында аңа соңгы сүзін әйтергә мөмкинлек бердиләр, әмма мошенник үз гаебен танымады. Наши отношения с потерпевшим лежат в гражданско-правовой области. Возложенных на меня обязательств не отказываюсь. По исполнительному документу буду изыскивать. Суд kararı boyunca Rika Tur direktorun şartlı rəvişdə bir yılga irigindən məhrum etdilər. Şuna üstə o turistlarga barlıq akşalarında koytarırga tiyiş. Ziyan көрүшчүлөр konagatsizlik bildirə. Benim de üz uyuşmam var. Eğer men de klientlar bilen şunday münasebette bulup alarını aldap yirsem, başkalar da kişilerini aldap şartlı rəvişdə irigindən məhrum etilirge mümkün. Şu rəvişdə küp akşa işlerge mümkün. Eğer Римма Гүлфанова uyuşması tarafından ziyan көрүшүп başka kişiler de sudka müracaat etse, tagı bir cinayet işi kuzgatırga mümkünler. Şuna göre aldangan turistler Rika Tur'dan ziyan көрүшчүлөр bulsa, bizning redaksiya aşa ilimtege kirүүлөрүn sırый. Güzel Şıhapova, Максим Орлов, Яңалыклар. Иртәгә 20 мартта Россия күләмендә халыкка бушлай юридик ярдәм күрсәтү көне оештырыла. Шалда хукук белгечләре иртәнге 8-дән кичке 4-кә кадәр эшләячәк. Тулырак мәгълүматны 37 45 67 телефоннары аша белешергә мөмкин. Бушлай юридик ярдәм күрсәтү үзәге Бердәм Россия партиясының җирле бүлегендә Яңа шәһәр 3/18 адресы буенча урнашкан. Газ бистәсендә яшәүчеләр торак коммуналь хезмәтләре өчен терминал аша түли ала. Иң мөһиме, артыгын түләргә туры килмәячәк, әлеге терминал процентлар алмый. Электрон җайланма Жилкомсервис идарә итү оешмасының төп бинасында урнашкан. Мондый ысул белән түләү өлкән кешеләргә дә кыенлыклар тудырмаячак, ди белгечләр. Терминалда штрих-код укый торган махсус сканер бар. Соннар кертеп азапланасы юк, квитанцияны якын гына китерәсе. Мондый терминаллар Жилкомсервис идарә итү оешмасының 9 торак эксплуатация участогында урнаштырылачак. У нас всегда есть. Бирдә һәр вакыт ярдәм күрсәтергә әзерләр, төш вакытында сакчыда булыша ала. Теләсәң инде белгеч янына килсәң дә терминал белән ничек эшләргә кирәклеген аңлатып бирәчәк. Шәһәрдә яшел зоналар күбрәк булсын, мәктәп һәм балалар бакчалары төрле төсләр белән балкып торсын. Киләчәктә Чаллы архитектурасын шәһәрдәшләр әнә шулай күзаллый. Чаллы каласы нинди булырга тиеш? Белгечләр һәм шәһәрдәшләр фикере белән хәбәрчебез кызыксынды. Мин безнең шәһәрдә күбрәк ял итә торган урыннар, парклар күбрәк булуын теләр идем. Комплекслар арасында хәзер килеп чыга башлады какие-то пирамиды, будем считать, высотные бик үйләр. Алар бөтен матурлыгын элекке шәһәрнебезнең, безнең шәһәребезнең, бу бөтен матурлыгын куядыр югаталар. Андый үйләр, по-моему, кирәк түгел бүгенге көндә. Безнең шәһәргә театрлар, цирклар җитми. Культурны ял итәргә урыннар. Минем сезнең шәһәрдә бер нәрсә дә ошамый. Урамлар дөрес куелмаган, урамларның исемләре дөрес куелмаган. Безнең шәһәребез шундый гүзәл матур шәһәр. Ул инде төзелгән инде әзрәк старый стильдә инде самай. Хәзерге өйләр нужа, менә әйтик, Сөембикә проспектында бик матур өйләр төзиләр, молодцы строительләргә самай. Менә шундый зур мәхәббәт матуритлар салара кирәк. Архитектура һәм шәһәр төзелеше идарәсе башлыгы Алмас Идрисов Аккаланы ачык төсләр белән баетырга тели. 50-дән артык торак йорт, 7 җир асты чыгу юлы, парк һәм скверлар төрле төсләр белән бизәләчәк дип вәгъдә итә. Шәһәр мәктәпләрендә үзгәрешләр көтә. Быел 6 бина төзекләндереләчәк. Балаларга ошый торган булсын, ничек яркий төсләр белән буяп шулай ясадык. Балалар шатланып барырга тиеш мәктәпкә. Матур төсләр булса,
аларны матур төсләр шатланырга тиеш, шатландырырга тиеш. Шуңа күрә инженер эшләре белән, тәрзәләр алыштыру белән фасадлар эшләү тоже бик важно. 22-нче мәктәп менә шундый булачак. Бина эчендә капиталь ремонт инде төгәлләнеп килә. Фасадында яңарткач, мәктәп рәсемдәге кебек булачак. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Танылган спортчылар яшь буын белән аралаша. Чаллы мәктәпләрендә кунакта Олимпия патруле. Абдülfet Safin 2, 3, 4 aprel Yarşallı 6 aprel Түбән Кама. Жилой комплекс Чаллы-Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с Чаллы-Яр. Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Однажды к принцессе пришла фея. Мама, а где моя фея? При первых признаках простуды воспользуйтесь аппаратом «Фея» Елатомского приборного завода. Наша фея такая добрая. Внимание! Приобретайте фею по выгодным ценам до 31 марта в аптеках Милфарм и Ихлас. Концертлар күп, кайсысына барырга, кемне тыңларга, күңел киңәш итә. Хәниягә! Күркәм юбилей уңайыннан Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи үткәннәрдән киләчәккә җырлап бара. 26 Менделеевск, 27 Түбән Кама, 28-29 Чаллы шәһәренең Сарасадык исемендәге концертлар залында. Телерадиокомпания Челны ТВ, театр моды Арт Каприз представляют финал городского конкурса красоты Супер Леди Шоу 2015. Не пропусти! Уже сейчас голосуй и выбирай Леди интернет-симпатий на сайте tvchelny.ru. Яңалыклар тапшыруын дәвам итәбез. Чаллыга Олимпия патруле килде. Олимпия патруле дип Россия Олимпия уеннары комитетындагы белем бирү программасын атыйлар. Проектның максаты балаларга халыкара спорт хакында мәгълүмат бирү. Бүген Дакар һәм Африка экорейсы раллиларында катнашучы спортчылар 50-нче мәктәп укучылары белән очрашты. 50-нче мәктәптә бүген Олимпия дәресен көтеп алдылар. Танылган спортчылар үзләре хакында сөйләде һәм укучыларның сорауларына җавап бирде. Сораулар төрле, кемдер спортчының шигырьләре белән кызыксынса, берәүләргә олы абыйларның мәктәп ашханәсендә нәрсә белән тукланулары кызыграк тоелды. Символ спортларын күрәсен, ничек торыш һәм мотор спортсменнар менә үзләрен күрсәтәләр. Шундый зур әйбәт мероприятиеләрдә менә күрсәтәләр безләрен. Спортчылар мондый проект кирәк ди Владимир Чагин үзенең бала чагында мондый программалар булмаганга көрсенеп тә куйды. Они приезжали, конечно же, к уже старшему поколению. Без шәһәргә ниндидер команда спортчылар килүен белеп тора идек. Бала чагалар гел шуның турында сөйли иде. Хәзер бу проект балалар өчен, миңа калса бу дөрес фикер. Балалар өчен иң кызыгы төрле ярышларда алдынгы урыннар яуларга ярдәм иткән КАМАЗ машиналарының берсен күрү булды. Укучылар данлыклы спортчылар белән фотога да нәкъ машина янында төште. Балаларга бу бик зур мотив булып тора. Киләчәктә спорт белән шөгыльләнергә һәм инде сәламәтлек турында кайгыртырга. Үзегез күреп торасыз, безнең КАМАЗ мастер командасы нинди популяр. Бүген егетләр иртән китереп куйдылар инде үзенең бу машиналарын. Олимпия патруле үз эшен дәвам итәчәк. Иртәгә спортчылар шәһәрнең 60-нчы мәктәбенә кунакка барачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Мәктәп укучылары финанс өлкәсендә белемнәр үзләштерә. Бүген 10-нчы сыйныф укучылары киләчәк банкын ничек күзаллаулары хакында проектлар тәкъдим итте. Укучылар шулай ук рубльнең үсеше, дөнья күләм валюталар хакында да үз фикерен белдерде. Акибанк хезмәткәрләре финанс белемнәрен мәктәп яшеннән үк бирә башларга кирәк дип саный. Ел дәвамында алар укучыларны банк продуктлары, балаларның хокуклары, законнар хакында сөйләде. Бүген исә үзенә күрә имтихан оештырдылар.
Мы просмотрели их проекты. Без аларның проектларын карадык, яшьләр өчен юл ачык булырга тиеш. Мондый чараларда алар үз көчләрен һәм мөмкинлекләрен бәяли. Өстәвенә бу 10-11 сыйныф укучыларына киләчәктә һөнәр сайларга да ярдәм итә. Интеллектуаль уенда катнашучы укучылар иминиятләштерү сертификатлары алды. Шулай ук бүләккә исәп-хисап картасы да тапшырдылар. Алдынгы урын алучыларның исәп-хисап счетларына акча да салынган иде. Беренче урынны 78-нче лицей, икенче урынны 76-нчы гимназия, өченче урынга 26-нчы гимназия лайык дип табылды. Гүзәл Шихапова, Анастасия Клевцова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Шоулар һәм дистәдән арты күрше тирә районнар яратып тыңлый торган күңел үзенең кулачларын киңәйтә. Республика районнарында күңел турында беләләр, аны интернет аша тыңлыйлар. Әмма күңел дулкыннарын радиоприемникта тотарга мөмкинлек юк иде. Хәзер барысы да уңай якка үзгәрәчәк. Бүгенге көндә радионы Бөектау Собада тыңлыйлар. Алга таба күңел дулкыннары нинди районнарны әсер итәр? Бу хакта алдагы сюжетта. Хәерле көнне, исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Күңел радиосы дулкыннарында бүген безнең түребездә кунак бар. Күңел радиосы түрендә кунакта Резида Шәрәфиева. Җырчы репертуарына битараф булмаучылар телефоннан туры эфирга чыга. Тыңлаучылар саны бермә-бер артты. Күрше-тирә районнардан кала хәзер Собалар, Бөектаулар да элемтәгә керә. Шәһәр радиосы гына, төбәк радиосы гына түгел, республика күләмендә чыгыш ясаучы радио булып исәпләнәбез һәм әлбәттә бу безгә зур җаваплылык хисе дә өсти. Монда инде камилләшергә һәм тагын бер кат камилләшергә генә кала. Аллага шөкер, менә бу яңа районнардан безнең радио тыңлаучыларыбыз чыга, безнең белән элемтәгә керәләр. Алар безне яратып кабул итте. Минзәлә районында минем әнинең кичкенә генә радиосы бар. Ул күңел радиосына куелган, ул шунда көне буе, төне буе күңел радиосын тыңлый. Менә син җырлыйсың, менә фәлән җырлады ди. Ул менә безнең тамашачыларыбызны, безнең менә районны, шәһәр тамашачыларын, халыкны ул тәрбияли. Үзебезнең җырчыларыбыз белән, яңа җырчылар, аларның җырлары белән, репертуарлары белән таныштыра дип әйтимме, ул бик кирәк. Күңел радиосының кирәклеген районнарда аңлый. Радио кушылганнан соң тыңлаучыларыбыз артты ди Бөектау радиосы җитәкчесе. Күңелнең җирле эфирны җанландырып, баятып җибәрүендә беркемнең дә шиге юк. Опрос алдым әле иртә белән эфирмәшеләр. Менә бу опросларда күңел радиосын халык күп тыңлауны хакында әйтә хәзер. Әгәр дә дөрестән менә шаллы күңел радиосын шаллы дип түгел, республика уровенендә төрле мәгълүматларны бирсә, яңалыкларны, объявленияларны һәм менә һава торышларын бирсә, без аларга әйтәбез, алар белән сөйләштеләр, алар дөрес аңлады безне. Һәм әйбәт булыр дип уйлыйм. 1 апрельдән безгә Мамадыш радиосы кушыла һәм тиздән менә без инде берничә айдан соң тагын Мөслим радиосы кушылуын да көтеп торабыз. Менә 17нче елга без республиканың 13 районын алачакбыз. 13 район, ул республика күләмендә 85% Татарстанга без инде үзебезнең шушы дулкыннар аша радио тыңлаучыларыбызга аралашачакбыз дигән нияттә яшибез. Шундый якты ниятләр белән күңел радиосы алга таба эшләвен һәм үсүен дәвам итә. Киләчәктә үзгәрешләр һәм яңалыклар күп булачак әле радиостанцияда. Иң мөһиме ул хәзер республика радиосы статусында эфирга чыга. Ә бу исә радио өчен генә түгел, тамашачыларга да яңа мөмкинлекләр ача. Фәридә Сабирҗанова, Максим Орлов, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Шалының Акмачит мәдрәсәсендә халыкара фәнни гамәли конференция үтте. Аның эшендә Төркия, Ливан, Словакия, Кыргызстан, Төркмәнстан, Казан һәм Чаллы галимнәре катнашты. Дин әһелләре һәм галимнәрнең фикере уртак. Җәмгыять тормышын тотрыкландыруда ислам диненең мөмкинлекләреннән файдаланырга кирәк. Форум турында тулырак иртәгә кыйбла тапшыруында карагыз. Программа Чаллы ТВ-центр каналында 18:50 эфирга чыга. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.